Татарстанның Биләр тарихи археологик музей тыйлыгында 11-нче халыкара сәләт яшьләр уку форумы уза. Быел ул нәрсәләр белән үзенчәлекле? Әлеге сорауга җавапны Искәндәр Гыймалдинов эзләде. Бүгенге көндә күп кенә яңа һөнәр барлыкка килде. Шулай күбесе үзгәрде. Балага алар белән ничек танышырга? Биләр форум шундый мөмкинлек тудыра. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов ярдәме белән уздырылучы яшьләр проекты Татарстан Республикасы районнарыннан 14 мең сәләтле баланы, остазларны, Россиянең башка төбәкләреннән һәм чит илләрдән ватандашларны берләштерә. Быел Адамнар мәктәбендә сәләт гаиләсенә аяк басты. Беренчедән, миңа калса, бүгенге чара шуннан да бик зур мәгънәгә мис сәбәпле. Беренчедән, гомумән биредә хәзерге вакытта 4 күп телле мәгариф үзәкләреннән безнең җимһуриятебездә төрле төбәгеннән төрле шәһәрләренә урнашкан шушы мәктәпләрдән балалар бергә җыелышты. Инде балалар бергә җыелышкач, аларның дуслыклары, хезмәттәшлекләре барлыкка килә. Форум кысаларында төрле юнәлешләр һәм профильләр буенча 6 смена үтә. Белем бирү, мәдәни һәм спорт программалары уздырылу планлаштырыла. Татарстанның һәм Россиянең танылган белгечләре, музыкантлары, артистлары үз тәҗрибәләрен форумда катнашучыларга җиткерә. Безнең бу елны Сәләт Биләр форум һәм гомумән әлеге җирлектә узучы халыкара форум 11-нче мәртәбә уздырыла. Һәм без инде елдан-ел булган тәҗрибәне зурайтып, балаларны командамда чакыруыбызны дәвам итәбез. Безнең күп кеше куркынычсызлык кагыйдәләре турында сорый. Ягъни, шуның хәтле зур территориядә ничек инде балалар кошмыйча таймыйлар, ничек инде алар монда калалар дип сорыйлар. Монда берничә җавап бар. Беренчедән, әйдәманнар алар белән һәрвакыт 24-кә 7 алар янында төннәрен карап торалар, алардан китмиләр. Әйдәманнарның эшен инде баш җитәкләр карап. Һөнәрләр Биләр форум сменасында катнашучылар үзләрен рәсем сәнгате һәм скетчингтан алып, мобиль робот техникасына һәм нейротехнологияләргә кадәр төрле өлкәләрдә сынап карый ала. Мин Актаныш Адамнар мәктәбендә укыйм һәм менә шушындый форумда катнашырга мөмкинлек минем өчен бик яхшы, чөнки яңа кешеләр белән танышу, төрле кызык чараларда катнашу, бу барысы да минем җаныма бик якын һәм бик ошый. Беренче көннәр анда күп организацион моментлар шуңа күрә анда әллә ни кызык була алмый, ләкин бүген миңа бөтенләй бер ошады. Беренче көнне үк инде әле зарядкалар, бәйрәмнәр булмаган иде, безнең организацион программалар гына булды. Шунлыктан без әле танышып бетә алмадык. Инде менә бүген зарядкада да, линейкада да без бөтенебез белән бергә таныштык, уртак тел таптык, дуслаштык. Форум Татарстанның йөзе булган проектларның берсе. Россия җирлегендә дә, аннан читтә дә киң танылу алган проект. Ул белем бирү һәм IT-технологияләр өлкәсендәге тәҗрибә һәм идеялар белән уртаклашу, иҗади һәм һөнәри күнекмәләрне үстерү, иң әһәмиятле дөнья күләм фәнни технология һәм социаль трендлар белән танышу платформасы. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан ялыклары.